Дуслар, сәлем. Қазанның ең теке қызлары һәм егетләре кай икән беләсезме сез? Мин менә беләм. Алар бүген Ленин исемендәге мәдәният йортында җыелдылар. Бүген биредә татар кызы һәм татар егете бәйгесе уза. Һәм юк, бу гади генә матурлык бәйгесе түгел. Биредә кызлар егетләр үзләренең чын милли җанлы балалар булуын исбатлыйлар. Һәм бүген без дә аларны тикшереп карадык. Социаль эксперимент үткәрдек. Нәрсә килеп чыгыр микән? Әйдәгез бергәләп карыйк. Исемнәрегез һәм сез кайсы районнан? Мин Закирова Расиня һәм мин Мәскәү районыннан. Шәйдуллин Ислам, шулай ук Мәскәү районыннан. Хаҗиев Кәрим. Гыйззәтуллина Заля, Идел буе районы. Хәерле көннәр, мин Алина Билалова. Белгатин Рәмзил. Без Киров районының катнашучылары. Минем исемем Алина, без Вахитов районыннан. Минем исемем Самат. Минем исемем Асилия Закирова. Минем исемем Егоров Рамиль. Һәм без Совет районыннан. Яхшы, сезгә беренче сорау. 3 татар шагыйрен атагыз. Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Фатих Кәрим. Габдулла Тукай. Хайям Насыри. Фатих Әмирхан. Габдулла Тукай, Кайым Насыри һәм Муса Җәлил. Габдулла Тукай. Роберт Миңнуллин. Габдулла Тукай. Муса Җәлил. Кайым Насыри. Габдулла Тукай дидегез, ул менә ничәнче елда туган? Шәп сораулар. 886-нчы. 1800 ярар подсказка булсын, һәм ул 1800 ничә? 47-нче. 47гә тагын 39-ны кушсаң? Әйдә куш. 47 плюс 39 ничә була? 86 мы? Әйе, и 1886 елда. Габдулла Тукай 1886 елда туган. 26 апрельдә. 1800 38 түгел микән? 1886 елның 26 апрелендә. Менә бу юлларны кем язган? Мияу-мияу пискәем, хыянәтче икәнсең, саклый торган майыңны үзең ашап киткәнсең. Карак песи шигыре ул, кем язган микән? Күтәренке кайфлы. Ул шагыйрьнең тагын бер популяр әсәре Кызыл ромашкалар. Кызыл ромашка. Җәлил. Андый ишеткәнбез юк. Карак песи шигыреннән һәм карак песи турында кем язган микән? Бик популяр татар шигыре. Заманчамы? Заманча түгел, ул пленда да булган заманында. Кем микән? Ул кызыл ромашкаларны язган кеше. Кем кызыл ромашкаларны язган? Муса Җәлил. Яхшы. Җәлил. Шәп. Шигырьнең исемен белмисезме? Ниндидер песи ул. Матур песи булсын. Ярар, ул карак песи, ул матур песи булсын, ярар. Ул карак песи шигыреннән. Ләйлә Рамиль. Бик популяр татар шагыйре, сез аның исемен әйткән идегез дә. Бәлки Габдулла Тукай. Муса Җәлил. Муса Җәлил, карак песи. Алмачуар әсәрен сез мәктәптә үтәсез, аны кем язган? Исеме Г-га башлана. Фамилиясе И-га. Гаязиз Хакый. Юкмы? Подсказка Галимҗан. Ибраһимов. Алмачуар әсәрен ишеткәнебез бар. Г-га башлана исеме. Тукай. Әсәр Г. Инициаллары Г һәм И. Исеме Галимҗан, фамилиясе Ибраһимов. Алмачуар әсәрен хәзер аңлам. Г хәрефенә башлананың исеме? Юк. Гафури. Алмачуар әсәрен кем язган? Ой. Беләйдем дә бит инде сез сорый башлагач унытып бетердем. Галимҗан Ибраһимов. Абдулла Әлишнең берәр әкиятен атагыз. Сам бу сорау сиңа. Бер хайван турында ул. Тагын бер әкиятен бар. Бер хайван, ул бөтенесенә теләсә нәрсә сөйләп йөргән. Сертетмә сүрдәк. Сөйлә. Сөйлә. Сертетмә сүрдәк. Әйе. Нишкә бит.
Сүртіп масырдак. Һәм менә бу шигырьне дәвам итегез. Салкын карга басып алсу килә, үзе көлә, үзе сөйкемле, үзе усал, үзе булай бер дә. Усал түгел? Усал түгел. Кебек. Көлле. Шикелле. Иштәнегезне кушыгыз. Yok. Менә бүгенге чыгышлардан бер кыз сөйләде ул шигырьне. Biz karımız bit. Яхшы. Үзе усал түгел кебек шикелле. Усал түгел. Кебек шикелле. Усал түгел кебек шикелле. Усал түгел kebek şekilli. Соңгы сорау, үзегез яраткан берәр шигырьне сөйләгез әле. Йылдыз юлы Миңнуллина. 4 ел. Бар да үзгә, җир дә үзгә, күк тә үзгә, карлар тоташ дивар булып ава безгә. Син дә үзгә. Елмаясың гел яңаша. Телисеңме? Без үлмәбез. Һичбер кайчан. Без үлмәбез. Үҗәтләнеп язлар килер, тыңла мине. Ышан миңа назлан дилер. Бетте. Рәхмәт, бик зур очень молодцы, бирегез биш. О, ни дишегезне сөйлибез? Яратканыгызны әйдәгез. Татар шоу татарныкы әлбәттә. Ниндиләрне беләсез? Абдулла Тукайның берәрсен сөйләсәгез була. Әйдә башла. Мен bilmiyoruz. Әйдә Абдулла Тукайның иң популяр бер шигыре нинди? И туган тел, и матур тел, әткәмнең теле. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Елмайып, хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп акчукларын. Таң сипте өстләренә, хуш исле сафчыкларын. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, ул егылган арып дисәләр, син ышанма, бәгърәм, мондый сүзне дуслар әйтмәс, якын күрсәләр. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, алмаштырган илен дисәләр, син ышанма, бәгърәм, мондый сүзне дуслар әйтмәс, сине сөйсәләр. Илдән киттем, ил, һәм синең өчен, автоматым асып аркама, илемне һәм сине алмаштыргач, җирдә миңа тагын ни кала? Ширши без сине сагынып кеттек ел буе. Ой. Нәтиҗәләр ясарга кирәк бит. Кыскасы, дуслар, әлеге экспериментта кызлар һәм егетләр үзләренең татар кызлары һәм татар егетләре булуларын исбатладылар. Сорауларга да бик җиңел җавап бирделәр, ахырдагы шигырьләре исе китәрлек. Шуның белән тәмам. Пока-пока.